Шығарылышыбызны Татарстанда нәшір итүлүче газета журналларда игътибарга лайыклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Аның белән гадәттәгечә журналист Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Сайлау аркасында тукталып турдан соң гадәти изебезгә төшик. Татар матбуатының нинди проблемаларны алга сөрү турындагы сөйләшүне дәвам итәбез. Салкын һәм галәмәт карлы кыштан исән-сау чыккан халыкны журналистлар тагын куркуга салмакчы. Бу юлы киләсе җәйнең кыт чыкмалы кызу киләчәклеге белән. Бу турдагы язманы беренче битенә чыгарып бергән Шәһри Казан газетасы сары матбугатка хас булган адым кулланып, башта дөньяга Эль-Ниньо дип аталган серле климат феномены афәт алып килә дип куркыта да, аннары шул ук фаразны Казан университеты галименең җавабы белән юкка чыгара. Безне күрмәгәнне калмаган халыкны булай гына куркытуы авыр. Аннары бабайлар әйтмешли, алдагысын бер Алла гына белә. Россия президенты быел мәктәп тамамлаучыларга бер фәннән имтиханны кабат тапшырып карау мөмкинлеген биргән иде. Билгедән канәгать булмаганнарга тагы бер мөмкинлек бирелүен. Әмма билгең элеккегесеннән начаррак була калса да, элеккегесен калдырып булмаячак. Ике лиштән торган имтиханны да аерым-аерым гына биреп булмаячак. Кыскасы, белеменә ышанышы булмаганнар бәхетле чиракка үмет итә алмый. Алга таба эшләр бердәм дәүләт имтиханнарын бөтенләй бетерүгә бара дип раслый югарыдагыларның уй-гамәлләре белән таныш әфәнделәр. Монысына да ышанырга була. Без бит бер чиктән икенче чиккә ташланып яшәргә күнеккән халык. Быелгы яздан нәрсә көтәргә? Ватаным Татарстан газетасы хәбәрчесе бу хакта белгечләр белән сөйләшкән һәм язгы ташу чорында су басучы авылларда яшәүчеләрнең хәлен белешкән. Язмадан аңлашылганча, быел яз акрынлык белән килергә тиеш. Су басуларда андый зур масштабларга булырга шамаган, дип раслый халык синоптигы. Ләкин шулайда хакимият язгы ташуга тулы кешене әзерләнгән. Шуңадыр Татарстандагы су басу куркынычы булган 200 авылда яшәүчеләр дә алай зурдан кубып борчылмый икән. Ахыр хәерле булсын дибез. Кибетендә исерткеч һәм тәмәке сатылмый, чөнки эчүче юк. Эчмәгәч, эшкәдә, гаиләгә дә вакыт җитә. Саба районының 125 йортлы 2 басу Арташы авылында гаиләләрнең нык булуын әнә шулай аңлатканнар. Айык авыл турындагы язманы укып чыкканнан соң башка килгән беренче уй, бит айык килеш яшәү адәм баласына бөтенләй икенче мөмкинлекләр ача. Иншалла, мондый үрнәкләр Татарстанда тагын да бардыр һәм булыр. Казан утлары журналының март санында халык язучысы Нәбирә Гыймаддинованың Гөлханым турында хикаят исемле повестен аерым әйтергә кирәктер. Симбикәр журналының баш мөхәррире, күренекле җәмәгать эшлеклесе Роза ханым Тофитуллова турындагы бу әсәрне укучылар андагы бүген дә исән һәм бакыйлыкка күчкән яңа заман кешеләренең үз исемнәре белән табыр. Шөкер, шәхесләребезне исән чакларында кадерләргә өйрәнеп киләбез бугай. Әдәбиятыбызга яңа исем булып килеп кергән хезмәттәшебез Фирдус Гыймалтдиновның бүгенге тормышыбызга караган шым повесте әсәр Телләр комиссиясе үткәргән ябык конкурста беренче урынга лаек булган иде. Бүгенге тормышыбызны күз алларга, күңелләрдә йөргән уртак кичерешләребезне барларга ярдәм итә. Укудан һәм фикер йөртүдән аерылмыйча яшәүчеләрдән булсак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.